Hayırlı gün okuşular. Matematika dərісін başlayбыз. Matematikаны күршің мұны нешік ішлеуін күзетіп кіне үйреніп болмас. Шуңа күрә алға. Әйдегіз рәсімләргә күз салыйқ. Исемнәрін атыйқ. Олар нәрсә белән оқшашлар? Нәқ шулай. Олар бір түрлі формада. Мұндай форманың нешік аталуын біләсізме? Әйдегіз біргелеп уйлап қарыйқ. Мұның үшін кроссворд шешәргә керек булыр. Әгәр дұрыс шешсәк, вертикаль шақмақларда бұл геометрик жисімнің исеме келіп шығар. Бірінші сұрау. Бір ноқтадан шығушы ике нұрдан ясалған геометрик фигура ол? Пышмақ. Икенче сұрау. Күп пышмақлықның бір яқта ятмаған ике түбәсін тұташтырушы кесімтә ол? Күп пышмақның диагоналі. Үшінші сұрау. Туры пышмақтан зуррақ пышмақ ол? Жайынкі пышмақ. Дүртінші сұрау. Яқлары бір-бірісіне перпендикуляр болған пышмақ ол? Туры пышмақ. Бешінші сұрау. Туры пышмақтан кішірек пышмақ исеме? Қысынқы пышмақ. Афәрин. Вертикаль бойынша ненде сөз келіп шықты? Бик дұрыс. Конус. Нәрсе соң ол конус? Не үшін ол шулай аталған екен? Білесігіз келсе, кішілер конус білән бик бұрынғы заманнардан ұқтаныш болғандар. Конус грек сөзінен конус, сосновая шишка, яғни нарат күркәсе дигәнне аңлата. Конусны әйләнүче жисем дип тә атыйлар. Ни өчен шулай икәнен бұрынғы грек математика Евклид аңлатып биргән. Геометрияның фән буларак барлыкка килүен дә аның исеме белән бәйлиләр. Ул безнең эрага кадәр 3нче гасырда Александрияда яшәгән. Үзенең башлангыч дип аталган 11нче китабында, алар 15 була. Конус турында түбәндәге мәгълүматны бирә. Туры пышмаклык өч пышмакның катетлары, яклары тирәсендә әйләнүе нәтиҗәсендә конус барлыкка килә. Игътибар белән карыйк әле. Конусның ничә түбәсе бар икән? Дөрес, 1. Ян кырлары бармы? Шулай. Ян кырлары юк. Әмма ян өслеге бар. Менә төбе нәрсәгә охшаган икән? Бик дөрес. Төбе түгәрәккә охшаган. Димәк, конус ул күләмле геометрик жисем. Конусның бер түбәсе, ян өслеге һәм нигезе бар. Нигезендә түгәрәк ята. Әйдәгез хәзер бергәләп конусның моделен ясап карыйк. Моның өчен безгә A4 форматында кәгазь бите, җилем, линейка, кайчы һәм циркуль керек булачак. Әйләнәнең форматы конусның озынлыгына тигез була. Шуңа күрә линейка ярдәмендә циркульны тиешле озынлыкта ачабыз. Мәсәлән, 13 см булсын, шулай ачабыз. Кәгазьнең читенә циркульны кадап, әйләнә сызабыз. Әйләнә безнең әзер. Менә хәзер шушындый авыш сызыклар үткәрәбез. Моның өчен сез әйләнәнең уртасыннан, менә циркульны кадаган урыннан әйләнәнең кырыена беренче туры авыш сызыкны үткәрәсез. Һәм шул сызыктан 1-2 см уң яка 2 см китәбез һәм икенче авыш сызыкны үткәрәбез. Хәзер икенче авыш сызыктан без ярым әйләнәне кисеп алабыз. Кистек, ярым әйләнәбез әзер. Хәзер без сезнең белән менә бу өлешне бөклибез.
Менә шушылай беренче авыш сызык буенча без аны бөклибез. Бөкләдек. Һәм инде ябыштырганда уңайлы булсын өчен бераз гына очларын авыш иттереп кисеп алабыз. Ике очыннан да кисеп алабыз. Һәм җилем сылап ябыштырабыз. Менә укучылар, менә шундый очлы башлы баш киеменә охшаган җисем килеп чыкты. Сез ясаган бу конусларны кайда кулланырга мөмкин? Дөрес, бу конуслардан төрле эшләнмәләр эшләргә мөмкин. Яңа ел шыршысы, кыш бабай, кар кызы, төрле уенчыклар ясау өчен бу конуслар бик уңайлы. Өйгә эш итеп шундый эшләнмәләр ясап карарга тәкъдим итәм. Тормышта без конус формасын алган нинди объектлар белән еш очрашабыз? Әйе, бу предметлар сезгә яхшы таныш. Менә алар. Люстра, уенчык, бина, юл конусы, туңдырма, кыргыч, кирмән, бүрәнкәләр, шыршы, янгын сөндерүчеләр чиләге дә конус формасында икән. Тормышта конусны тагын кайда очратып булуын беләсегез киләме? Алайса рәхим итеп, алдагы видеоны карыйк. Кайбер диңгез моллюсклар гаиләсен конуслар дип атыйлар. Чөнки аларның 2 см-дан 16 см-га кадәр булган раковиналары конус формасында. Субтропикларда, тропикларда яшәүче бу конусларның 500-дән артык төре бар. Алар ерткычлар булып санала. Бик нык авырттырып тешләүче конусларның төкерек безләре агулы һәм кешеләр арасында үлем очраклары да билгеле икән.